Бүген безнең матур һәм тату гаиләбездә бердән ике бәйрәм. Кадерле апабыз һәм сеңелебез, Сухая Терешко авылында яшәүче Наилә Сәүбән кызы Сулеймановага 55 яшь тулса, Зур Ширекле авылында гомер кичерүче Газизә әниебез, Умярова Рауза Абдулкадир кызы да бүген 6 ноябрь көнне 84 яшьлек матур туган көнен каршылый, дип язганнар әлеге котлау хатын кызыгыз һәм сеңелегез Наҗия, тормыш иптәше Руслан, кызлары Мәдинә һәм Камилә, тормыш иптәшегез Равил, улларыгыз Рәшид һәм Рафаил гаиләләре белән, Умяровлар гаиләләре, барча балалары, кызлары, кияүләре, уллары, киленнәре, оныклары һәм оныкчалары белән. Газизә әниебез безне 4 баласын күп авырлык күреп, 2 улы һәм 2 кызын тырышлык куеп кешеләр буларак тәрбияләп үстерде. Озак еллар кибеттә хезмәт итеп, ул безнең бар әйберебездә булсын дип тырышты. Бары 53 яшендә тол калып, газиз тормыш иптәшен, әткәебезне мәңгелек дөньяга озатты. Аның тырышлыгы күпләрне таң калдыра. Үзе эш сөючән кеше буларак, без балаларын да ул хезмәтне сөяргә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә әниебез улы һәм килене белән матур картлыгын кичерә. Яратып оныкларын үстереште. 10 оныгы һәм 8 оныкчасы иң зур байлыгы булып торалар. Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, динебезне куәтләп ул дугалары аркылы без балаларына да яшәргә көч, дәрт биреп яши газизыбыз. Барыбыз да аңа бик рәхмәтле. Раббым, әле озак еллар әни дип дәшеп яшәргә насыйплар булсын. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, үз назында безне үстергән, кулларына алып, кысып, үз җылысын безгә сеңдергән. Кичләрендә кочагына алып, әкиятләр сөйләп йоклаткан, елаганда бишекләргә салып, бишек җыры көйләп юаткан. Кояш нуры өйне күмгән чакта, битләремнән сөеп уяткан, авыр чакта киңәшләрен биргән, тәмле ризыкларын ашаткан. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, шиксез рәхмәтле без аларга. Гомеремдә терәк булган өчен баш иям мин газиз анама. Инде бер туган кардәшебезгә килгәндә, ул да сыкланырлык гомер юлы уза. Киявебез, җизнәбез Равил белән 2 улларын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көндә 4 оныкларына кадерле әби-бабай булып гомер итәләр. Һәр вакыт эштә дә бердән булган бу пар гомердә тик тормады. Үз алларына эшләрен алып бардылар. Апам белән арабыз 6 ел. Минем өчен ул иң якын һәм кадерле кешем. Һәр вакыт миңа бар яклап та ярдәм итеп, терәк булып яши. Олы яшьтәге әниебезне борчымаска тырышып, әнием сыман ук якын булган апама бар борчу зарларымны, кайгы сагышларымны сөйләргә ашыгам. Һәм ул мине аңлап, тыңлап, киңәш белән дә, сүз белән дә, эш белән дә гел ярдәм итә. Кызларым Мәдинә белән Камиләгә дә ул бик ягымлы апа. Алар да аны үз әниләре сыман кабул итеп яраталар. Сөеклебез дин юлында. Аңа хаҗ кылырга да насыйп булды. Апамсыз мин бер генә көндә тормышымны күз алдыма китерә алмыйм. Әнием сыман аны да бик кадерләп кенә яшим. Яраткан кешебез, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Синдәй тырыш, уңган, сабыр, гадел кеше бу дөньяда юктыр да бүтән ул. Киләчәктә дә һәр вакыт бергә, бердән булып, аралашып яшәргә язсын. Гаиләңдә иминлек булсын. Бала оныклар кайгысы күрергә язмасын. Жизни белән тигез гомер итегез. Пар канатларыгыз сынмыйча гомер күзләренә җитегез. Кунакчыл өегездән кеше өзелмәсен, ә инде сезнең капка күгегездә кайгы болытлары күренмәсен. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр иртә. Барчагызда яшәгез муллыкта, кайгы хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Фәрештәләр канат җәеп торсын, сез йөрисез сукмак юлларга, юлдаш булсын ышанычлы дуслар, юлыкмагыз явыз дошманга. Эшегездә насыйп булсын сезгә күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, бәлалардан, яман күздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Ахыргача гомер кичерегез, үз парыгыз белән бер сүздә. Хыянәтне, тыллык газапларын кичерергә язмасын сезгә. Яман ширләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып, урын исләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда.
Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Равза Абдулкадировна һәм Наилә Сәүбәновна, инде икегез дә шушы тантаналарыгызны иң бөек дәрәҗәле кешеләр буларак, әниләр буларак каршылыйсыз. Шуңа да җыр әниләр турында булыр. Туган көннәрегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Құтлы булсын әни туган күнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа узак яшә, безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә, безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемеші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә, безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсе. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә, син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә, безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә
tayanır.